Балалар дискотекасы ул яшьләр җыела торган урын, минемчә. Гомумән күңел ача торган, башка дискотеклардан аерылып торган, ничектер күңелле бер мероприятие дип әйтик. Мин электән дә йөри торам, беренче сахна чыккандан бирле. Һәм монда шундый ук тамашачы әйтергә кирәк, яшьләрне дә тәрбияләргә кирәк. Чөнки минем репертуарда килтегән Шаян җырларына түгел, гомумән төрле җырлар бар һәм шушы җырлар белән без мин үземә инде гомумән яшь тамашачыларымда эзлим, табам шушында. Гомумән икенчедән миңа бик нык ошый мондагы энергетика, алар мине ничектер дәртләндереп, гомумән ниндидер көч бирәләр иҗат итәргә инде. Шуның өчен дә мин ярты елга бер монда килергә тырышам. Әлбәттә, хәйрия концертына чакырган очракта мин хәйрия концертын беренче урынга алып куярам. Но сез сорауга килгәндә, хәйрия концерты ул төнне узмый. Әйтик, сәгать 7-дән башлана, дискотека ул 12-дә башлана гына. Һәм тегендә дә, монда да өлгәшергә мөмкин. Уфада да, гомумән, бөтен җир шарында, безнең татар, безнең башкорт, гомумән, безнең милләттәшләребез яшәгән төбәкләргә кергәндә, алар затлы җырларны яраталар, тыңлыйлар һәм мин алар өчен тырышам. Дискотека килгәндә, әлбәттә, теге халык җырларын җырлап булмый инде монда. Яшьләрчә үзенең яңа җырларымны җырларга күрде. Гомумән 21-нче гасырга туры килгән җырларны җырлыйм. Бүгенге көндә минем продюсер белән килешү ахырына җитте һәм Мустафилика чыгып, шулай бик матур эшләп киләбез.